Бүген олы тантана Иске Колатка районы Вязовый авылында гомер кичерүче Бикбаевлар гаиләсенең дә ишеген шакыячак. Ул да булса, хөрмәтле милләттәшебез Фирүзә Исмаил кызы Бикбаевага 75 яшь тулачак. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Рәшит Исхакович, улы Рәис, килене Гөлия, балалары Лиана һәм Элина, Тольятти шәһәреннән кызы Фирдәүсә, кияве Наил, балалары Илдар һәм Гүзәл, Мәскәү шәһәреннән кызы Рәйсә, кияве Рафаэль, уллары Фаил, бер туган абыйсы Фатих Исмаилович, барча кода-кодагыйлары котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. 1946 елның илебез әле яңа гына авыр, тетрәндергеч сугыштан соң арынып, аяк баскан чагында, мул август айының 27 сонында газиз кешебез Вязовый авылында якты дөньяга килгән. Гомере буе туган авылы, туган җиреннән китмичә, сөекле тормыш иптәше газиз әтиебез белән без 4 балаларын үстереп, гомерләрен намуслы хезмәттә Вязовый колхозында эшләп үткәрделәр. Җиң сызганып, эшлисе килеп эшләгән, яшисе килеп яшәгән кешебез һәр вакыт иҗтимагый эшләрендә дә читтә тормый. Депутат вазифаларында итә. Балалары өчен сөекле әни, тормыш иптәше өчен җанын җылыта алган гомер юлдашы, бар туганнары өчен киң күңелле кардәш, дуслары, күрше-көлән өчен ягымлы, кунакчыл, мәрхәмәтле һәм хөрмәт итергән шәхестә булып яши. Әниебез гомердә тик тора белми. Тырышлыгы, уңганлыгы аның бүген дә бакчасы, өй йорты тулы чәчкә, җиләк-җимешләрдә чагыла. Ә инде әниебезнең сөеп бәйләгән уйыклары һәрбер бала оныкларының аягын җылытып тора. Барчабыз да үсеп җитеп читкә таралыштык. Әти белән әниебез бер-берсенә терәк булып, бүген дә туган өебезнең яктын урын сүндермичә, олы бәхет һәм шатлык өләшеп картлык кичерәләр. Бар оныклар да яратып ял көннәренә, әби-бабалары янына кайталар. Анда тәмле иттереп пешергән әбиләренең ризыклары, бабаларының яккан мунчасы, йөрәк тутырып биргән назлары эчендә күмелеп торалар. Газиз кешебез үз балалары өчен генә түгел, килен, кияүләре өчен дә мәрхәмәтле кайнана. Шуңа да без аны яратып әни дип атыйбыз. Гомере буе үзенең төпле киңәшләрен биреп, бар балаларын да туры юлга бастырып, бәхетле килеш яшәргә омтыла ул. Сөеклебез, сиңа гел сыкланып, тик горурланып, синең белән яшибез без. Барыбыз да бик яратабыз һәм олы юбилеең белән котлап Ходайдан сиңа барыбыз да әле тагын бик күп юбилейлар каршыларга насыйп булсын дип телибез. Сез яшәсәгез, без дә әле озак балалар булырбыз. Без дә сезнең хәер фатихагызда, юлларыбызда сакланып йөрәчәкбез. Әниебез, юбилеең котлы булсын. Никадәр язган гомереңдә тулы иман, аек акыл белән яшәргә язсын. Җыелдык без бүген барыбыз да, үткәрергә туган көнеңне. Күзләреңдә берәм-берәм тамган шатлык тамчылары күренде. Бик зур түгел, өйнең иң түрендә утыр әле әни тагын бер. Табынның да яме, ашамлыкның тәме артыр әле көлсәң барыбер. Бер агачның тамырлары төсле, без бит синең яшәү көчләрең. Хәерләре белән имин генә үтсен иде һәр чак кичләрең. Ә бүген без сиңа бүләк итеп балачакка кайтып барыбыз. Элеккечә калган йөзләреңнән яшьлек чаткылары эзлибез. Гел шулайтыр, бер дә бирешмичә, тулган ай да көлеп карасын. Күктә йөзгән зәңгәр болытлардай очып үтсин сагыш арасын. Шек тамчысы кебек бик шифалы булып калсын бары сүзләрең. Караганда ялкын уйнатсыннар янып торган матур күзләрең. Сау сәламәт булып кына торчы, барыбыздан сиңа бу теләк. Сиңа тиңләшерлек җан иясе, җир йөзендә бардыр бик сирәк. Хөрмәтле Фирүзә Исмаиловна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Bugünden keysini
Балаларың тұра қаршыңда. Ни бүле кетсек те, ни тілесек те аз. Сиңа сәләмәтлек байлыкны. Син битен кәй шушы дөньядағы бөтен бүләкләргә лайыклы. Ташлап шушы дөнья мәшәкатен, очраша